тапшыруның чираттагы матур кытлау сәламе кабат яңа Зимница авылына аша. Бу көннәрдә үзенең 35 яшьлек гүзәл юбилеен хөрмәтле якташыбыз Иркә Рафик кызы Абитова каршылады. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан Жигулевск шәһәреннән абыйсы Дамир, тормыш иптәше Оля, кызлары Рита, тормыш иптәше Лёша, балалары Арсений, Илья һәм Мирослава, уллары Максим, тормыш иптәше Яна кытлыйлар. Безнең җан җимешебез, яраткан сеңелебез матур юбилеен каршылый. Иркәбез, 35 яшь тулды сиңа. Димәк, син чын акылга утырган матур хатын-кыз буларак җитешәсең. Бу яшеңдә инде күркәм гаиләң, сөеп туйгысыз балаң бар. Син бала чактан ук бик тырыш, тәртипле, сөйкемле кыз булып үстең. Бүгенге көнгә кадәр син гомердә дә кеше рәнҗетеп авыр сүзләр әйтми яшисең. Олыны олы, кешене кеше итеп күреп хөрмәтләп киләсең. Дус ишләрең синең җитди һәм таләпчән, гадел, тугрылыклы булуыңны яраталар. Киләчәктә дә сез киявебез Рафаэль белән кулга-кул тотынып, бөтен авырлыкларны җиңеп чыгып, матур яшәргә язсын. Без сезне гел сагынып, яратып кунакка килүегезне көтеп калабыз. 35 яшькә җитте безнең иң кадерле сеңелебез. Бүген аны шигырь белән котларга дип уйлыйбыз. Теләкләр ул зур бер вагон, кайсын гына телиек. Сиңа бүген юбилейда җылылыкны бирәйек. Гаиләңдә тынычлык булсын, җитәрлек малы белән. Ихлас күңелдән котлыйбыз матур юбилей белән. Бу дөньяның борма юлы сине адаштырмасын. Дошманнарың гомердә дә балакай куанмасын. Бала оныклар кайгысы күрергә дә язмасын. Куйган максат хыялларың иртәгегә калмасын. Барысында өлгерим дип чапма дөньясын куып. Бер генә гомер бирелә, яңадан булмый туып. Шуңа күрә тормышыңның ямен татып яшәле. Яшь чагыңда мәхәббәттән яшеннәрдәй яшнәле. Хөрмәтле Иркә Рафиковна, Жигулевск шәһәреннән килгән бар теләкләр кабул булсын. Бәхетле булып яшәгез. Алар сайлаган җырда сезнең өчен генә яңгырый. Койчакларда зарланабыз үзебездә бушка. Сәгатьләр бердә туктамыйча, гел суга ул бердә уйламыйча. Бәхет теләп сезгә мин җырлармын, шатлык теләп минем бар җырларым. Бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Бәхет теләп сезгә мин җырлармын, шатлык теләп минем бар җырларым. Бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Яшәү матур яшәүләре бәхет, безгә бирелгән бу гомерләрдә. Белеп кенә яшик кадерләрен, кунак кына бит без бу җирдә. Бәхет теләп сезгә мин җырлармын, шатлык теләп минем бар җырларым. Бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Бәхет теләп сезгә мин җырлармын, шатлык теләп минем бар җырларым. Бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем.
бақыт тілеп, сізге мен жырлармын, шатлық тілеп. Менің бар жырларым бұл дүнияны бөлек кетер едім, ол шешеклерні сізге берер едім. Бақыт тілеп, сізге мен жырлармын, шатлық тілеп. Менің бар жырларым